Яңа осы ауыл жерлегендә узган жыйында муниципаль район башлыгы Рамил Муллин белән бергә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузиров, район прокуроры Данис Ахмаджанов катнашты. Җирлек эш нәтиҗәләре буенча 2018 елдагы 11 урыннан 9 урынга күтәрелгән. Җирлек эшчәнлеге белән таныштырган чыгышында җирлек башлыгы Галина Романова шулар хакында сөйләде. Создание благоприятных условий для проживания, отдыха, повышение инвестиционной привлекательности. В рамках государственных национальных проектов «Сельский дом культуры» включен в программу капитального ремонта в 2020 году. Буквально на днях к ремонту должны уже приступить. Авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Гөлсинә Пискунова үз чыгышында җирлектәге кайбер шешелми калган мәсьәләләргә тукталды. İşleyen yurtlarla bilgilinde her birinizde altı turgandır, ul uttan sudan da korkunç boğa bana. Bana bu bizden indi zor problemaga ilanib baratırgandır. Ol jimeriklerinin de neşetler jiyiştiru yağında parisi baratırgandır. Жыйында катнашучы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузиров республикадагы яшәеш һәм республиканың ил күләмендә тоткан урыны хакында сөйләде. Сегодня в нашей республике сложился очень такой передовой экономически успешный регион, как Республика Татарстан, который последовательно поддерживает курс на строительство сильной и самостоятельной России. В республике проходит слаженная работа правительства, парламента, органов местного самоуправления под руководством президента Республики Татарстан Рустама Ильича Минниханова. И эта работа является одной из основ стабильности общественно-политических процессов. Жыйында шулай ук яңа осы урманчылык урманчысы Ринат Гыймрановның, авыл мәдәният йорты директоры Миләүшә Филиппованың, участок полиция инспекторы Рөстәм Бухаровларның чыгышлары тыңланды. Авыл җирлек башлыгының эшеннән канәгать, жолларыбыз ачылып тора. Агачларны кисәләр менә тагын планлаштырганнар әле, кисәс агачлар бар бит әле. Шүпләрне җыялар инде, авыл матурланды, тагын нәрсә әйтәсең? Эшләсеннәр, авыл халкы булышсын. Мәтрәй авыл җирлеге узган 2019 елны кайбер күрсәткечләр буенча уңай булмаган үзгәрешләр белән тәмамлаган. Авыл җирлекләре арасында үткәрелүче рейтинг нәтиҗәләре буенча күрсәткечләр дә мактанырлык түгел. Җирлек 13нче урынга төшкән. 2018 елда 5нче урында булган. Аерманың зур булуы сизелә. Җирлек башлыгы Айзат Гыйлханов үз чыгышында һәр өлкә буенча саннар китерде. Әлбәттә, кайбер эшчәнлек буенча уңай саннар да бар. Авыл хуҗалыгы маллар тоту буенча авыл җирлегебез 4нче урында тора. 2019 елда Мәтрәй авыл җирлегендә 148,632 литр сөт җыелып тапшырылды. Сөтнең бәясе 17 сум 50 тиеннән 19 сумга кадәр күтәрелде. Гомуми җирлегебездә ире мөгезле малның саны 514 баш. Шуларның 266-сы яшь мал булса, 248-е савым сыеры. Җирлегебездә 13 крестьян фермер хуҗалыгы эшләп килә. Авыл җирлегенең ревизия комиссиясе рәисе Нәҗип Солтанов 2019 елда җыелган салым акчалары һәм аларның кулланылышы белән таныштырды. Мәтрәй авылы буенча 451 граждан үзара салым түләргә тиешле иде. Әгәр дә барлык гражданнар да үз бурычларын намус белән үтәгән булсалар, авыл советы счетына барлыгы 2,145,000 сум акча кергән булган. Җыенда шулай ук авыл мәдәният йорты Әнвәр Сагдиевның, участок полиция инспекторы Рөстәм Бухаровның да чыгышлары тыңланды. Җирлектә салымнарның җыелып бетмәвенә карата район башлыгы Рамил Муллин да үз фикерләрен җиткерде. Олырак шәһәрдә, олырак авылга тирә торган җирлек һәр вакытта ниндидер проблемалар җыю буенча нәрсәләр өмет итәләр, нәрсәләр теге кимчелеген сизәлме? Ну, закон кысаларында куелган, әлбәттә без моны вакытында җыярга тиеш. Шуңа күрә мәсьәләгә игътибар бирә кирәк иптәш. Глава, әлбәттә, налогының шул, 18нче урында торасы районда, 19 җирлек арасында 18нче урында торасы. Үзара салым буенча инде менә 100% дигәнбез, моны инде күбрәк иганәчеләр хисабына әйтте, менә Нәҗип абый әйтеп китте. 38% дигәсе бит. 38%. Ну, бу бернис башка сыймый. Район башлыгы шулай ук авыл халкының сорауларына да җавап бирде. Җирлек халкын бердәм булып эшләргә чакырды. Мәтрәй халкы ул һәрвакыт актив, тормышка якты өметләр белән баглап яши, киләчәкне ничек яхшыга үзгәртергә тырышабыз. Ул инде кайда бердәмлек, шунда җиңү, шул вакытта гына һәрвакыт матур булачак. Безнең инде киләсе 20-20нче ел бик уңышлы ел булыр дип уйлыйбыз. Үзебезне борчыган сорауларыбызны бирәбез инде без. Бүген бер фикердә булып, бергәләп эшләгәндә генә матур нәтиҗәләргә ирешеп була. Шуңа күрә дә авыл халкы алга таба да бердәм һәм дус булсын иде. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.